Шыцуның ансамбле безне бик сокландырды. Сәрия апа Мөхәддинова бу коллективның бизәге. Аның шигули йортына керми булдыра алмадык. Мотор узор күргән сайын, әһәмиятен менә моны шигән. Быел бит Сабан 90 еллыгы безнең Татарстанга 100 ел дип. Безнең авылда Сабан туй буласы. Сабан туйга бирермен дип шиккән идем монсын. Бу Сәрия апаның гомер буе шиккән силгеләре, яңалары белән бер рәттән яшь вакыттагылары да бар. Бу менә монсын без аны яшь вакытта күйәүгә чыккан чуктагын шиккән идем, шушындый бер өлгө белән Хаид иртә дип иптәш кызым белән шиккән идек. Ул елны киленнәр ул вакытта бирнәгә обязательно шиккән сүлге бирергә тиешләр иде. Оныкларга алтын куллы дәвани белән бәхет елмайган. Адилә, Язилә, Ясминә, Алия. Шигули йортка Ходай Тәгалә кыз балалар бүләк иткән. Бу калфакларны минем әбием шикте. Ул шундый молодец, минем дә әби шикелле калфаклар шигәсе килә. Сәрия апа югары Шыцу кызы 1957 елның 2 январында 5 балалы гаиләдә туган. Тегүчелеккә укыйсы килгән мин ул вакытта 5 бала, ул вакытта шул җитәр-җитмәс булгандыр инде. Башта төрле эшләрдә эшләдем, фирмага кердем, фирмада эшләдем, сары карадым 9 ел. Аннан учетчик булып эшләдем әле бераз. Аннан соң да фирма булып та эшләдем. Сәрия ханым әнисенең һөнәрен дәвам итүче. Безнең әни бик оста тегүче. Шуннан бала чактан теге өйрәтте дип әйтә алмыйм. Әни безгә эшне кулга тотып өйрәтмиләр, карап торып өйрәнегез диде. Үземә юбкалар тигеп кия башладым инде мин 1 класста калган вакытта. Калфаклар остасы, югары Шыцу һәм күрше күлән кызларын, ханымнарын милли бизәкле итүче. Калфакларын Төркия, Япониягә кадәр алып киткәннәр. Калфакка бик кызыгып йөри торган идем инде, калфак шигергә кызыгып инде. Ансысын бер-ике балага теге ак калфак, библиотекада ак калфак оешмасы оешкан юл. Сорап килделәр дә шулай рәтләй алмыйсыңмы дип, калфакларын рәтләп, шул бисерләр белән шигеп рәтләп биргән идем инде. Болай да бисерләр куеп күлмәк балаларга менә шундый ниләр күлмәкләр шиккәли торган идем инде бисерләр белән. Ире Шамил абый белән инде 39 ел бергә. Шикә булган бөтен нәрсәгә. Менә ул шигүләрдә утыра. Кыш көннәрендә, кыш көннәрендә озын бит. Мин турып тойдык, безнең бит бит. Я бер җиргә бия барып кайттым. Кая бармын инде, шунда утырабыз. Сатыр эшендә эшләмим инде мин аны үземә теге күңел тынычлыгы. Күңел рәхәтлеге өчен. Җәен алар оныклар, бакча, умарта белән мәшкиләләр. Сәрия апа белән Шамил абыйга килгәндә, мин әйтер идем, искиткеч гаилә. Чынлап та авылның күрке булып тора торган гаилә. Алар әле безнең дә уң кулларыбыз. Менә без бит инде ансамбль булып оештык, алар ансамбльдә парлап йөриләр менә. Шамил абый бик матур итеп гармунда уйный, җырлый, Сәрия апа җырлый да, бии дә. Сәрия апа һәм Шамил абый Мөхәддиновларга иң зур бәхет, саулык теләп саубулаштык. Ләйсән Хаҗиева, татарлар, Югары Шыцу авылы, Саба районы.